Питрәштә яшәүче Садовниковлар гаиләсендә һәрвакыт шулай кеше күп. Балалар һәм оныклар еш кына кунакта булалар. Бергә Надежда Петровна һәм Александр Георгиевич 40 елдан артык яшиләр. Алар гомере буе районда яшиләр һәм эшлиләр. Район үсешенә зур өлеш керткән кешеләр. Балаларына да лайыклы тәрбия биргәннәр. Да, в Казани встретились, он там учился, был студентом. Мы встречались еще какое-то время, дружили, а потом, когда он закончил институт, поженились и приехали сюда. Всему научили, за что им большое спасибо. Всему, что я умею сейчас, выучили, вырастили. И сейчас внуков растят, помогают во всем. Гаилә көнендә Садовниковлар гаиләсенә мәхәббәт һәм тугрылык өчен дип аталган медаль тапшырдылар. Бу бүләкне район башлыгы Илһам Кашапов тапшырды. Все хорошее, все, что вы в жизни этой знаете, умеете передать вашим детям, внукам, внучкам, чтобы они такие же вот достойными выросли вашим продолжателем вашего рода садовников. Счастья и благополучия. Спасибо. С праздником. Спасибо большое. Бу махсус бүләк, аны үрнәк булган гаиләләргә генә тапшыралар. Медаль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык бәйрәме символы булып тора.